юл хәрәкәте үзгәрешләре берничә этаптан торачак. Архитекторлар проекты буенча менә шушы Универсиада проспекты буенча Вишневский урамын узгач юл бер яклыга гына әйләнә. Һәм Тихомиров урамы буенча үзәккә бик тиз барып җитеп булачак. Тукай мәйданы тирәсендә җәяүләр өчен дә үзгәрешләр булачак. Әйтик, Мулла Нур Вахитов һәйкәленнән алып, КФУның икътисад факультетына таба Бутлеров урамы аша юл кишүе булачак. Һәм тагын бер юл кишүе менә шушы урында Пушкин урамы аша булыр дип планлаштырыла. Бу үзгәрешләр хәзер өйрәнелә, әлегә алар проектта гына. Аны тәүлекнең төрле вакытында автомобиль хәрәкәтен анализлап, Казанның архитектура идарәсе төзегән. Заторы. Үзәктәге бөкеләр юл чатларының уйланылмаган булуыннан килеп чыга. Иң авыр юл чаты бу Булак, Пушкин һәм Татарстан урамнары киселеше. Монда автомобилистларга бик авыр маневрлар ясарга туры килә иде. Без хәрәкәтне җиңеләйтергә булдык. Булакны да зур үзгәрешләр көтә. Хәзер цирк ягына таба алып баручы Уң Булак урамы реконструкциядан соң кире юнәлештә хәрәкәт итә башлаячак. Сул Булак урамында ике яклы хәрәкәт башлана. Мондагы тротуарлар хисабына урамны киңәйтергә исәплиләр. Ленин күпереннән Танк буҗрасына таба хәрәкәт булай булырга тиеш. Күпердән автомобильләр Уң Булакка килеп чыга. Ул әйткәнебезчә кире юнәлешкә борылачак. Уң Булактан туп-туры Сәлимҗанов урамына эләгәсең. Анда да хәрәкәт бер яклы гына булыр дип көтелә. Казан мэриясендә бу схеманы озак уйланылган эш нәтиҗәсе дип аңлаталар. Оно кардинально изменяет направление движения. Бу план без дисә еллар буена йөрергә күнеккән хәрәкәтне тамырдан үзгәртә. Бүгенге транспортның күплеге аркасында без ничек бар шулай калдыра алмыйбыз. Ел саен Казанда 40 000 автомобильгә артып тора. Нинди генә капиталь ремонт ясасак та транспорт бөкеләре бетми. Шулай итеп шәһәр үзәгендә тоткарлыкны 40%-ка киметергә, тизлекне 8%-ка артырга телиләр. Казан машина йөртүчеләре үзгәреш кирәк ди. Сложно передвигаться по центру. Үзәктән йөрүе бик авырлашты. Юл билгеләре күп, машинаны бер кая куеп булмый. Күрмичә аңлап булмый, әйтеп булмыйча күрә авыр. На пешеходном переходе Юл шартларына светофорлар куярга кирәк дип уйлыйм, чөнки студентлар зебрадан чыга башласа, озак туктап торырга туры килә. Шуңа да бөке хасил була. Зур үзгәрешләрнең бер өлеше генә быелга планлаштырылган. Калганнары аларның файдасына һәм акча булу-булмауга бәйле булачак. Инде быел Казанда 3000 яңа юл билгесе куелырга тиеш. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.